Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән башлыйбыз. Әссәламегаләйкүм, газиз милләттәшләр! Без бүген Балкыш программасында томырылып яз килгән шушы илаһи мизгелдә сезне сәламләвебез белән бик бәхетлебез, бәхетлебез, чөнки ике ай эчендә без инде студиядә милләтебезнең йөзек кашы булырдай бик күп шәхесләр белән очраштык һәм сезне очраштырдык. Ихлас сәгате минутларында без Илаһының барлыгын һәм берлеген раслаган тирән фәлсәфи фильмнар күрсәттек һәм күрсәтәбез. Бүген сезнең күңел шәрифегезгә шөһрәтле төрек шагыйре, язучысы Өмет Шимшәкнең Ташлар телгә килсә дип исемләнгән нәфис фильм тәкъдим итәбез. Хөрмәтле телевизор караучылар, без Балкыш программасының кечкенә коллективы, журналист Ләйсән Кәшфи һәм видеоинженер, тапшыруның техник мөхәррире Илдар Еникеев нәүбәттәге чыгарылышка бер өстәмә ясарга булдык. Шушы көннәрдә Балкыш тапшыруына җан өрүче, Уфаның Киров районы Ихлас мәчете имам-хатибы Мөхәммәд хәзрәт Галләм 65 нче язын билгели. Без аны гомер бәйрәме белән ихлас котлыйбыз һәм сезнең игътибарга бер сәхифә тәкъдим итәбез. Үзеннән бераз гына кечеләргә дә балакаем дип эндәшә. Сабыр эшлеклелектә, чынлап та, һәрберебезгә ата ул. Яшьтән сайлаган һөнәре буенча табиб, медицина фәннәре кандидаты, хәзер инде җаннарны савыктыручы дин белгече, сүз остасы һәм гаҗәеп фәлсәфәче, вәгазьче, күп китаплар авторы Мөхәммәд хәзрәт Галләмнең бәхетле көннәренең шаһите булган идек. Мөхәммәд Галләм халыклар арасындагы иминлекне, үзара татулыкны һәм ихтирамны саклаудагы фидакарь хезмәте, шулай ук исламның рухи һәм әхлакый нигезләрен торгызуда ирешкән казанышлары, халыкара һәм диннәр арасындагы мөнәсәбәтләрдә толерантлыкны үстергәне өчен бөек акыл иясе, мәгърифәтче, шагыйрь һәм дин белгече Мифтахетдин Акмулла исемендәге премиягә лаек булды. Бүләкләү тантанасы Миякә районында Акмулла көннәре кысасында зурлап уздырылды. Ихлас мәчете каршында оешкан Илаһилар ансамбле өч көн буе төрле авылларда чыгыш ясады. Халык белән фәһемле очрашулар булды. Миякә районы хакимияте башлыгы Мифтахетдин Акмулла премиясен бирү комиссиясе рәисе Ришат Актуганов Мөхәммәт Галләм күкрәгенә Акмулла медален такты. Хәзрәтнең үз сүзләре белән әйтсәк, һәр халыкны иминлек ярларына алып чыгучы бөек шәхесләре була. Бер бөртекләре, бөркетләре була. Мөхәммәт Мостафа улы Галләм дә Әнә шундый бөркетләрнең берсе ул. 65 яшегез тулган көннәрдә исәнлек, иминлек, бетмәс куанычлар телибез сезгә, мөхтәрәм хәзрәт. Ташлар телгә килсә, борынгы заманнар, алар да менә шулай безнең кебек тын алып, сулыш алып йөриләр иде җир йөзендә. Алар да бу тормышка һәм дөньяга бәйле иде. Кайберәүләренең исеме безне уйландырачак, тетрәндерәчәк кадәр мөһим иде. Берәүләре бай иде, берәүләре көчле, гайрәтле иде. Шул кадәр ки, эчләрендә илаһилек фикерен йөртеп гомер кичергәннәр. Дөньяның бөтен нигъмәтләре алларына өелгән иде. Күктәге һәм җирдәге чиксез нигъмәтләр белән туендылар бер гомер буена. Плотиналар, бакчалар, күркәм биналар төзеделәр. Диярсең, һәр нәрсә һич бетмәячәк кебек иде. Көндәлек кайгылар, көндәлек гаугалар һәм һич бетмәс мәшәкатьләр урады аларны. Нәкъ менә безне ничек. Бер көн, көтмәгәндә, кинәт тәкъдир килде башларына. Әҗәл якасыннан тотты аларны. Кемнедер эш өстендә, кемнедер йокысында. Кемне күңел ачканда. Кемдер каты тетрәнүдән, кемдер ачы җилдән. Кайберәүләре яшәде шулай хисап көне килгәнгә кадәр. Бик күпләре артында бер эз дә калдырмыйча киттеләр. Бер өлешеннән ташлар калды. Кемнекедер җир өстендә, кемнекедер җир астында. Борынгы заманнар. Алар да менә шулай безнең кебек тын алып йөриләр иде җир йөзендә. Күктәге һәм җирдәге чиксез нигъмәтләр белән уратылган иде алар да. Бер кояш белән җылындылар, бер яңгыр белән туендылар, бер һаваны суладылар. Чәчәкләр, кошлар, диңгезләр, елгалар безгә аңлатканнарын аларга да аңлаттылар. Инде алардан ташлар гына калды безгә. Алар кичергәннәрне безгә аңлаткан. Бу җәһәттән Раббымыз Аллаһ боерды ки. Вә ләкад әрсәлнә илә умамин мин каблика фәәхәднәһум билбәсаи вәззәрраи ләгалләкум йәтәдәррәгун. Хактыр ки, синнән алда килгән өммәтләргә дә без пәйгамбәрләр җибәрдек. Һәм ул өммәтләрне дә без җәфаларга, кайгыларга салдык, ичмасам шул җәзалардан соң алар Аллаһка буйсынырлар дип. Фәләүлә из җаәһум бәэсүнә тәдәррәгу, вәләкин касәт кулубуһум, вә зәййәнә ләһумүш-шайтану мә кәну ягъләмун. Җәзабыз килгәннән соң ни өчен алар Аллаһка буйсынмады? Чөнки аларның күңелләре каткан иде инде. Шайтан аларның кылмышларын гүзәл итеп бизәп күрсәтте, яман эшләрен яхшы дип ышандырды. Фәләммә нәсү мә зуккирү бихи фәтәхнә аләйһим әбвәбә мин күлли шәйъ хәттә изә фәриху бимә үтү әхәднәһүм бәгъдәтән фәизә һум мублисун. Кисәтеп әйтелгәннәрне, ягъни Аллаһ вәгазьләрен, гөнаһ эшләүдән куркуны онытсалар да, дөньяви эшләрендә без аларга киң мөмкинчелекләр бирдек. Хәтта алар Аллаһ биргән байлыкка шатланып, мактанышып яши башладылар, ләкин Аллаһка шөкер итәргә, гыйбадәт кылырга оныттылар. Шуңа күрә. Кинәттән тотып, без аларга җәза бирдек, алар өметсезлеккә төшеп, кайгыга баттылар. Фәкутыйга дабирул каумилләзинә заләмү, вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Шулай итеп, золым итүче нәселнең тамыры киселде. Галәмнәрнең Раббысы Аллаһка гына мактау лаектыр. Газиз гомеремнең кадерен белмәдем, Дөньяны кудым, рәхәт күрмәдем. Бездә начарлык, бездә яманлык, Шайтан кыйлгандыр безгә дошманлык. Әйе, безнең күңелләребез. Үлем төшенчәсен төрлечә кабул итәдер. Әһле сөннәт галимнәребездән булган Нәҗип Фазлы Гали җәнәпләре моны үзенең иҗадында шулай гәүдәләндерә. Эй күңел, син һич үлмәсмесең? Үлеләр күрмәсмесең? Сиңа якасыз күлмәк тек. түккәннәр. Син килеп кимәсмесең? Тиле. Дивана күңел. Гашыйк булсайды җәннәт бакчасы. Чирем көчәйде, күңелем йомшарды, Кыямәт көне булуга шадыйм. Әйе, без бу дөнья кунаклары. Үлем белән, ахирәт белән очрашу ул бөек очрашудыр. Адәм баласы, әлбәттә, аны һичбер заман төгәл белә алмас. Нәкъ шагыйрь әйткәнчә, Бөек очрашу, белсәм, кайчан, ничә сәгатьтә, Белсәм, табутымның тактасы кайсы агачта. Газраил килеп җанымны алыр, Сөекле тәнем сурылып калыр. Мине үлде дип хәбәр итәрсез, Якын туганнар килеп җитәрсез. Бисмилла әйтеп эшкә башларлар, Туфрагымны читкә ташларлар. Үлем яхшы нәрсә булыр, Аллаһдан бу хәбәр. Үлем һич гүзәл булмаса, үлерме иде пайгамбәр? Кабрем казырга, дуслар, барыгыз, Тар ләхетемне иркен алыгыз. Якын туганнар юа башларлар, Киемнәремне салдырып ташларлар. Ак бүз кәфенем, акты күлмәгем, Күземне йомсам, сезне күрмәмен. Хөрмәтле телевизор караучылар, без янәдән сезне шигърият иленә чакырабыз. Шигърият ул серле дә, хикмәтле дә дөнья. Без хәзер сезгә үзебезнең студиядә төшереп алган бер язмабызны тәкъдим итәбез. Анда без Башкорт дәүләт университеты укытучысы, шагыйрә, доцент Лилия Рәшит кызы Сәгыйдуллина белән әңгәмә корган идек. Хәерле сәгатьтә, изге нияттә, туганнар! Хөрмәтле телевизор караучылар, сезне Йөзек кашы рубрикасында сәламлибез. Бүген без студиябызга зур кунак, үзенең матур юбилеен бәйрәм итеп йөрүче, күренекле шагыйрә, Башкорт дәүләт университеты татар филологиясе һәм мәдәнияте кафедрасы укытучысы, Педагогия фәннәре кандидаты, доцент Лилия Рәшит кызы Сәгыйдуллинаны чакырдык. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар! Бүгенге әңгәмәгә, бүгенге сөйләшүгә без сезне һәрберебезне, һәрберегезне чакырабыз. Сез бу сөйләшүдә битараф булмассыз. Безне тыңларсыз, безне аңларсыз, безгә фикердәш булырсыз дип уйлыйбыз. Хөрмәтле Лилия Рәшит кызы, Без сезне инде иң беренче үзебез шагыйрәләр, журналистлар шагыйрә буларак беләбез. Ә инде студентларыгыз, әлбәттә, сезне укытучы буларак беләләрдер. Һәр кеше үзенең тамырлары белән, үткәне белән балачакка тоташкан. Сезнең туган якларыгыз кайсы яклар? Мин Шаран районы Иске Тамьян авылында туып үстем. Ул Сөн буенда урнашкан авыл. Бик тирән тарихлы авыл. Кызганычка каршы, бүген башка авыллар кебек бетеп бара, сүнеп барган авылларның берсе. Шул авылда туып үсеп, белем алып, Базгыя урта мәктәбендә урта белем алдым мин, Шаран районында. Аннан Башкорт дәүләт университетында белем алуымны дәвам иттем филология факультетта татар-рус бүлегендә. Аны тәмамлаганнан соң мәктәптә татар теле, рус теле укытучысы булып эшләдем. Һәм Стәрлетамак педагогия институтына эшкә урнаштым. Анда 5 ел эшләгәннән соң укытучы булып мин Мәскәү педагогия институты, ул вакытта ул МГПИ Ленин исемендәге институт иде. Анда көндезге аспирантурага укырга кердем. Анда аспирантураны тәмамлап, кандидатлык диссертациясе яклап, яңадан Стәрлетамак педагогия институтына кайттым да. Берничә ел анда эшләгәннән соң, конкурс нигезендә Башкорт дәүләт университеты кафедрасына, үзебезнең белем алган кафедрага эшкә килдем. Доцент вазыйфасында 97 елда бирле мин Уфада Башкорт дәүләт университетында эшлим. Менә сез бит инде кечкенәдән, мәктәп елларыннан инде филологияне сайлагансыз, әйме? Тел, әдәбиятны өйрәнүне сайлагансыз, шул һөнәрне, шул профессияне, ул тикмәгә генә түгелдер. Сезнең шигъри бөреләр, мөгаен, балачактан ук килә торгандыр. Ну, филологияне аңлы рәвештә бала чактан сайладым дип әйтә алмыйм, ләкин мин бала чактан ук әдәбият дөньясына мөкиббән китеп яшәгән бала. Мин 5 яшьтә качып, әнием укытучы иде минем, аңардан качып, урлап дигәндәй, үзем укырга өйрәндем һәм шуннан бирле мин китап дөньясында. Шигырь яза башлау мин соң шигырь яза башладым. Ләкин беренче ниндидер теге омтылышлар диек инде, беренче үзеңне сынап карау мәктәптә укыганда мин хәтерлим язып караганымны. Ләкин аннан соң язмадым мин. Ә Башкорт дәүләт университетында укыганда, сез беләсез бит инде, анда атмосфера шигърият белән, әдәбият белән янып яшәүче кешеләр арасында укыдык без үзебез. Э, безгә дә йога иде ул. Һәм студент елларында күпмедер дәрәҗәдә килгән омтылышны шигырь юлларына салу теләге барлыкка килеп, э, язып-язып куйган юллар бар иде минем. Ләкин мин аны ул вакытта бер кешегә дә күрсәтмәдем. Белә, ә чынлап торып шигърияткә кайчан кереп киттегез? Ни өчен күрсәтмәгәнне әйтим башта. Чөнки мин белә идем, ул алар әле шигырь булып бетмәгәннәр. Менә авылда мин ул чагыштыруны китергәнем бар студентларга да. Э, каз йомыркасыннан каз чебеше, э, каз бәбкәсе яңа гына чыгып килгәндә, кайвакытта өлгереп җитмәгән була, эче җыелмаган бу бәбкәнең диләр. Э, менә ул минем беренче шигырьләрнең эче җыелмаган иде ул вакытта. Эче җыелмаган каз бәбкәсе кебек иде ул. Ә аннан мин озак кына вакыт кеше шигърияте белән яшәдем, кеше шигъриятеннән э, тәм алып, дәрт алып, дәваланып шул шигърият белән. Ә үзем үземә ул көтмәгәндә килде шигърият минем. Миңа инде 40 яшь тулып килгән вакыт иде ул. Ул бер төн эчендә Мин хәтта әйтә алам, кайсы, кайсы елны, кайсы айда, кайсы көндә, кайсы сәгатьтә шигырь килә башлады. Мин каләм алып, кәгазь алып, аларны яз, ну, яза башладым. Ә кайсы көн иде ул? Ул 21 сентябрьдән 22 сентябрьгә каршы төн иде 95 елның. Ә нинди төн иде ул? Ул төн әллә ни үзенчәлеге юктыр ул төннең, ләкин ул төндә көн белән төннең тигезләшкән икәнен беләм мин. Ну, ул вакытта белмим. Ләкин аңа кадәр мин шактый авыр тормыш ситуацияләре булды минем, тормыш хәлләре булды, тетрәнүләр булды. Шул елны минем әтием үлде. Һәм ул теге көтелмәгән үлем, ну, аяк өсте йөргән кешенең үлеме һәм күпмедер шул үлемнән әзрәк кенә мин күзем ачылып дигәндәй тормышка карый башлаган вакытта тагы тагы берничә шундый авыр хәлләр булды. Һәм миңа калса, менә ул шигырь килүне мин Мин бит инде шагыйрь булам дип шигырь язып утырган кеше түгел. Ә Ходайның, илаһиятнең, күкнең миңа ниндидер ярдәме кебек хис иттем. Чөнки Ул миңа менә тормышта менә дөньяның башка яклары да бар. Син күр дөньяны, менә сиңа ярдәм бу дигән кебек, ярдәм кулы кебек килде ул миңа шигърият. Шуңа көтмәгәндә килде, ләкин ул минем рухи ярдәмчем булып килде. Димәк, сезнең инде менә 40 яшьтән генә яза башлагач, шигырь язу Стажыгыз, тарихыгыз 20 ел. Шул 20 ел эчендә сез бит инде шулкадәр матур-матур, тирән эчтәлекле китаплар язып өлгердегез инде, шагыйрә буларак танылдыгыз. Һәм менә минем үземнең тәҗрибәмдә әдәбиятчы галимнәр, телче галимнәр бар. Барыбер дә менә шигырьне һәм прозаны нишләптер телче галимнәр остарак яза. Алар телгә талымлырак була торгандыр, шулай бит? Чынлап та 20 ел эчендә, әйткәнемчә, ул бит башта миңа дулкын кебек килде һәм туктаусыз агым кебек, аны бер нәрсә белән дә туктатып булмый иде. Мин әгәр дә килгән шигырьне язып куймасам, ул мин ашый алмый идем, йоклый алмый идем. Ул ниндидер миңа бәйле булмаган көч кебек иде. Ләкин менә мин монда кулландым шундый сүз шигырь килә дигән. Ну, без барыбыз да кулланабыз аны. Шигырь килә дигән сүз ул э, күпмедер дәрәҗәдә чын, менә минем очракта ул чын-чынлап шулай. Ләкин шул ук вакытта ул бит тулысынча әзер килеш килми. Һәм ул моңы килә шигырьнең кайвакытта, кайвакытта дүрт юлы килә аның, кайвакытта ике юлы килә аның, э, кайвакытта берничә строфасы килә. Э, калганын син шуны эшкәртәсең, шуны эшлисең. Э, менә бу очракта сезнең соравыгызның икенче э, ягына әйләнеп кайтканда, телне тел галиме, тел өлкәсендә галим булу, булмау мәҗбүридерме, анысын әйтә алмыйм. Ләкин телне тоемлау, э, телне Эчке катламнарына үтеп керергә омтылу, әлбәттә, шигърият белән аерылгысыз дип уйлыйм. Сез тел галимәсе булгач инде, бөтен шигырьнең техникасын, кухнясын шундый тәфсилле итеп сөйлисез. Анысы, әлбәттә, бик кызык. Әйдәгез әле, телевизор караучыларга сез берәр, менә баштагы чорда язган шигырьне укып ишеттерегез. Баштагы чорда язган шигырьләрнең берсе, ул кыска шигырь. Бабамнар бу җирдә, атам да. Шул җиргә сыенам, кайтам да. Абынсам, егылсам, таянам, Туфрактан гөл булам, яңарам. Һәр туфрак бөртеге, буыннар. Шуңадыр бу җирдән суынмау, Шуңадыр чит җирләр чиксез тар. Бу җирдә миңа да урын бар. Бу җирдә безгә дә урын бар. Бик гаҗәп, сез барыбер дә менә шигърияттә беренче адымнар әле ясаганда ук шундый тирән фәлсәфә, шундый акыллы сүзләр, шулай иттереп бик тирәнгә кереп китәсез. Шулай да менә сорыйсы килә, сез бит инде гомер буе студентлар белән эшлисез, әйме? Алардан бертөрле менә яшьлек энергиясе белән очрашасыз көндә. Менә алар сезнең мөгаен беренче укучылардыр, студентларыгыз. Чынлап та студентлар безгә яшәргә көч, дәрт тә бирә, киләчәккә өмет тә бирә безнең студентлар. Чөнки безнең бүлек студентлары алар ике профильдә бит инде, татар рус бүлеге студентлары. Э, без үзебез дә шул бүлекне тәмамлаган кешеләр. Һәм ул диапазонны, мөмкинлекләрне киңәйтә безнең бүлек. Мин бу фикерне дәлилләп, Башкортстанда Язучылар союзына кергән шагыйрьләр, язучыларның 70-80 проценты безнең бүлекне тәмамлаган кешеләр. Юкка түгел дигән сүз. Һәм бүгенге студентлар арасында да очраклы кешеләр юк дияргә була. Чөнки бүген филологияне сайлау ул үзенә күрә бер батырлык. Әгәр алар безгә килгәннәр икән, филология бүлеген сайлаганнар икән, димәк, күңелләрендә ана шул илаһияткә тартылу, шигърияткә, әдәбияткә, сәнгатькә, гомумән матурлыкка тартылу көчле булганга киләләр алар безгә. Алар белән аралашу яшьләрнең хәзер алар иҗадилар, креативлар, алар актив, алар бөтенләй яңача фикер йөртәләр. Һәм менә бу безгә дә алар белән алардан калышмаска, аларны әйдәп алда бармасаң да, алардан калышмаска ярдәм итә. Ниндидер яклары белән без, әлбәттә, аларны әйдәп барабыз, ә ниндидер мөмкинлекләре аларның зуррак бүгенге көндә. Һәм шуның белән кызыклы да алар белән. Сез бәхетле, сез яшьләр эчендә кайнап яшәүче. Мин менә үземнең Кызыл таң газетендә әдәбият бүлегендә эшләгән елларда, менә хәзерге көндә матбугат өлкәннәр белән кайнап яши. Менә сезнең моңа карашыгыз, менә өлкәнәйгәч шигърияткә килү. Гомумән, өлкәнәйгәч, мәсәлән, тимераякта йөрергә өйрәнеп буламы, чаңгыда шуарга өйрәнеп буламы, яки гимнастикага. Шигърият тә шулай бит инде. Ул яшьтән өйрәнсәң, минемчә. Ну, беренчедән, чаңгыда шуарга да, тимераякта шуарга да өйрәнеп була дип уйлыйм мин, теләсә кайсы яшьтә. Ләкин син профессионал була алмыйсың ул өлкәдә. Аермасы. Үзең өчен, күңелең өчен, шигърияттә дә шулайдыр бәлки. Чөнки язсыннар, языйк, Ул үзебезнең күңелебезне сафландыру өчен, ниндидер рухи азык алыр өчен ярдәм итә икән, барсы да шигырь язса да мин каршы түгел, нигездә. Ләкин шигърият, поэзия, профессионал, профессионал яктан караган поэзия турында, әдәбиятны алга этәрүче Шигърият, әдәбият турында сөйләгәндә, әлбәттә, монда профессиональ әзерлекле һәм бераз икенчерәк әдәбият турында сүз барырга тиеш, миңа калса. Ә менә сезнең карашка бүгенге көндә менә безнең заманнарда бит инде менә шәл, шаулап, шәлкем-шәлкем шулай иттереп теге дулкын-дулкын яшьләр әдәбияткә килде. Ә бүгенге көндә менә без көтә алабызмы, бүгенге сезнең студентлар арасында менә нигә журналистикага, әдәбияткә, шигърияткә килүчеләр булыр микән? Авыр сорау, чөнки әдәбият ул гөл. Ә гөл үссен һәм чәчәк атсын өчен аңа җирлек кирәк. Ә җирлек, әдәбиятның җирлеге тел. Кызганычка каршы, бүген безнең мәктәпләрдә татар телен, әдәбиятын укыту бетеп бара, тәмам, тәмамланып дип әйтә алмыйм, ләкин мин саннар китерә алам бу очракта. Әгәр дә туган тел туган тел буларак укытылмый икән мәктәптә, ул вакытта аның киләчәге шикле. Ул безнең ил өчен генә түгел, ә гомумән дөньяда танылган әйбер. Әгәр дә туган тел ана теле буларак укытылмый икән мәктәптә, предмет буларак кына кала икән, димәк, аның бу телнең киләчәге юк дигән сүз. Хәзер мин сезгә бер мисал китерәм. 2013-14 уку елында Башкортстанда 5600 чамасы бала татар телен туган тел буларак өйрәнгән. 2014-2015 елда 4600 чамасы бала татар телен туган тел рәвешендә өйрәнә. Ягъни бер ел эчендә 20 процентка кимегән ул. Студентлар арасында бик талантлы, бик сәләтле балалар бар. Укучылар, балалар дим инде, студентларыбыз бар безнең, горурланырлык студентларыбыз бар. Ләкин аларның нәкъ менә татар әдәбиятына, татар журналистикасына килерләрме дигән сорау кала. Ләкин шул ук вакытта без Башкорт дәүләт университетында татар телендә иҗат итүче татар балаларын татар мохитенә, татар әдәбиятына, татар сәнгатенә тарту өстендә эшлибез. Менә Бу үткән ел без Җанлы сүз дигән дистанцион иҗади эшләр конкурсы үткәрдек республика күләмендә. Ул беренче тапкыр былтыр үтте. Быел без шул ук конкурсны әле башладык. Эшләр килә башладылар инде. Былтыр, дөресен генә әйткәндә, без куркып башлаган идек. Э, мәктәптәге хәлләрне беләбез бит инде. Монда катнашучылар булыр микән, балалар эш җибәрерләр микән дип. Һәм көтмәгәндә анда 210 бала катнашты. 26 районнан катнаштылар алар. 26 район һәм шәһәрдән. 300 дән артык эш килде анда. Ну, берничә хикәя, әкият, шигырь кебек номинацияләрдә. Без аңлыйбыз, анда еш кына укытучының катнашлыгы да бар инде, ярдәме дә бар инде. Бәлки әти-әниләрнең дә ярдәме бардыр анда. Ләкин ничек булмас, ничек кенә булмасын, ул балаларда, димәк, күңелләрендә татар шигърияте, татар әдәбияты, татар дөньясы ның орлыгы салынган. Без менә шул орлыкны әзрәк үсәргә ярдәм итә торган чаралар үткәрәбез икән, бездән тыш тагы башкалар шундый чаралар үткәрә икән, димәк, әле бөтенләй югалып бетмәс, киләчәгебез булыр дигән. Менә башкалар дигәннән, минем шәхсән менә шундый идеям, шундый фикерем бар. Ул бит шигърияткә гашыйк, менә шундый хисчән балалар, алар барысы да менә сезнең кафедрага, Башкорт дәүләт университетына, педагогия университетына гына килми. Алар, мәсәлән, мин уйлыйм, авыл балалары шундый теге шигъри күңелле балалар, алар аграр университетта да күпләрдер. Алар нефть университетында да, медицина университетында да барлардыр. Менә шулар, шул яшьләрне җыясы иде бит. Бәлки менә сездә акчарлаклар түгәрәге бар. Менә э, Башкорт дәүләт университетында акчарлаклар түгәрәге эшләп килә бит инде. Бәлки шул түгәрәк канат астына, бәлки аларның үзләренә барып. Шулай иткәндә, минемчә, э, бүгенге шигърияткә яшьләрне җәлеп итеп буладыр кебек. Иҗат күзлегеннән э, монда һәрберсе белән аерым эшләргә кирәк, аңлыйм. Җәлеп итү дигәннән сез әйткәч тә, менә икенче бер эш искә төште. Бу очракта аларның үз иҗатыннан бигрәк татар яшьләрен әдәбиятка шулай ук яшьләрне, мәктәп балалары менә аерым шулаймы? Безнең бит әле студентларыбыз бар, яшьләребез бар. Аларны ничектер җәлеп итү күзлегеннән уйланган эш иде ул. Былтыр әдәбият елы буларак та Башкорт дәүләт университетында үзебезнең кафедра каршында без конкурс оештырдык. Ул конкурс Туган як шигърияте дип атала иде. Һәм анда безнең Башкортстанда иҗат итүче шагыйрьләрнең шигырьләрен сәнгатьле уку конкурсы булды ул. Менә монда без беренче ел булгач Стәрлетамак педагогия э, ну, хәзер безнең филиал инде ул, Башкорт дәүләт университетының филиалы ул, Стәрлетамак институтыннан, э, Башкорт дәүләт педагогия университетыннан һәм безнең студентлар катнашлыгында шундый конкурс үтте. Ә быел менә шуның чикләрен, менә сез әйткән фикерне э, уйлап, алдан уйлаптыр инде. Э, быел без анда башка югары уку йортларыннан да, колледжлардан да шул ук студентларны татар әдәбияты, шигърияте, э, сәнгатьле сүз белән кызыксынган студентларны җәлеп итеп, бер бергәрәк аларны туплау, җыю идеясын тормышка ашырырга телибез. Әлбәттә, менә яшьләрне, аны шигърияткә яңа килүчене, әлбәттә, аларны э, шулай итеп аларга фатиха бирергә, аларны җитәкләп алып керергә, аларга инде кисәтүләр ясарга кирәк. Ә менә сез үзегез дә бит кайчандыр шигърияткә соңрак булса да килеп кергәнсез. Сезнең кем иде кумирларыгыз һәм сезгә ярдәм итүче булдымы? Әдәбияткә мине кемдер җитәкләп алып керде дип әйтә алмыйм. Э, шул ук вакытта беренче шигырьләр чыга башлагач, э, аларны күреп, аларны тикшереп, анализлаучылар булды һәм уңай бәя бирүчеләр. Алар арасында э, мин Рәшидә Шәмсетдинованы атар идем. Беренчеләрдән булып э, Салават Рәхмәтулланы атар идем. Аның ул миңа юл башы бирде, фатихасын бирде диек инде. Һәм аннан башкалар да уңай фикерләрен. Марат Кәбиров үз заманында шулай ук уңай фикерен белдергән иде, иң беренче булып Өмет газетында булды. Ләкин шул ук вакытта кемдер мине курчалап, мине җитәкләп, мине этеп йөрде дип әйтә алмыйм. Мин бу очракта үземнең фикеремне дәлилләп бер шигырь китерәсем килә. Моннан укысам ярый. Мин бөекләр белән чәй эчмәдем. Һәм эчмәдем коньяк, аракы. Алар мине өфләп үстермәде, булсын диеп безгә яраклы. Бөекләргә илһам ятагы да җәелгәндер башка төбәктә. Хәят кенә мине иркәләде, тиңсез хуҗа минем йөрәккә. Миннән башка гына тыгызланды япь-яшь даһиларның сафлары. Катнашмадым шөһрәт яулауларда, авызын кайрып тулпар атларның. Минем тулпар, әгәр тулпар булса, болыннарда йөри, иркендә. Баш биреп тә бармый һәм китми дә, алыштырмый мине беркемгә. Ияр сөйми, ялларына гына ябыштырып качак ала да, сәяхәткә әйди, үз-үземә, җир-күкләргә, урман, далага. Мин бөекләр белән чәй эчмәдем. Һәм көтмимен купшы сүзләрен. Бала кебек үзем өчен язам. Җаннан. Җаннан табам сүзнең эзләрен. Хөрмәтле Лилия Рәшит кызы, э, безнең тапшыруыбызда катнашкан өчен сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм шушы матур туган көнегездә сезгә чамасыз күп шатлыклар, бәхетләр, эшегездә һәм иҗатыгызда уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Киләчәктә сезнең Йөзек кашы тапшыруы э, милләтебезнең чын мәгънәсендә йөзек кашларын тупласын, халыкка күрсәтсен, яшәвен дәвам итсен. Шигърият мизгелләребез өйләрегезгә ямь, ашларыгызга тәм, йөрәкләрегезгә илһам, җаннарыгызга сихәт, сәламәтлек насыйп әйләсен. Хөрмәтле телевизор караучылар, Балкыш программасының бүгенге чыгарылышы ахырына якынлаша. Һәрвакыт безнең белән булыгыз. Безнең программабыз хакында үзегезнең дусларыгызга, иптәшләрегезгә, якыннарыгызга искәртергә онытмагыз. Үзегезнең, бәлки әле сезнең төбәктә, сезнең районда да безнең программада балкырга лаеклы, милләтебезнең йөзек кашы булырдай шәхесләр бардыр. Шул хакта безгә телефоннан шылтыратыгыз. Без очрашкан саен сезләргә бер кочак җан тынычлыгы бүләк итәрбез. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән, имин яшәгез, кардәшләр.